Хайырлы көн Татарстан, хайырлы көн хөрмәтле телевизор караучылар. Тапшыруыбызның иҗат төркеме һәм мин Айзилә Батырханова һәр барчагызга уңышлы, матур эш көне телибез. Бүген 4 апрель, пәнҗешәмбе. Кадерле тамашачылар, хәзер без сезне җыр дәресенә чакырабыз. Әйе, яңа сәхифәбез нәкъ шулай дип атала. Җыр дәресендә без элек популяр булып, бүген онытыла төшкән татар телендә язылган җырлар белән таныштырабыз. Бүгенге дәресебез Ринат Харис шигыре Резида Ахиярова көенә язылган «Белем маршы» җырына багышлана. Әлеге сәхифә Татарстан Республикасы рәисе каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән гамәлгә ашырыла. Кыңгыраулы мәктәп еллары кешегә белем бирә, дуслык, тугрылык сыйфатларын тәрбияли, тормыш дәресләрен бирә. Әлеге сыйфатлар кеше күңеленә җыр, моң аша сеңә. Безнең бүгенге җыр дәресендә танылган шагыйрь һәм композитор үзе дә катнаша. Барас темпны салмаграк итеп, тынычрак итеп, ул марш темпында булырга тиеш. Шулай итеп җырларга. Атлап бара. Балалар, әйдәгез беренче куплетны Ринат абыйның үзе белән өйрәник әле. Әйдәгез. Сез бит инде аны яттан беләсез, балалар, бит. Хәзер исегезгә төшерәм. Шатланып ачып керәмен мәктәп ишеген. Белемнең зур көч икәнен белгән кеше мин. Менә шушыны хәзер инде җырлап карыйк. Бу җырның тарихы бик еракта. Бу инде 80нче еллар, ярты гасырга якын элек язылган җыр. Миңа кемдер әйтте булса кирәк, мәгариф министрлыгыннанмы әйттеләр. Нигә әле беренче кыңгыраудан соң балалар кереп, менә шушы җырны җырламаска тиешләр. Яңгыра көмеш кыңгырау безне каршыла, кушыл әйдә һәм куәт бир белем маршына. Минем бала чагымда без һәр вакыт җыр дәресләрендә менә балаларга багышланган, я булмаса Татарстанга, я булмаса Советлар Союзына багышланган җырлар җырлый торган идек. Гимнны җырлый торган идек. Ул ниндидер бер дәрт кертә күңелгә, үзеңне олы дәүләткә бәйле, халкыңа бәйле бер кеше итеп туйырга мөмкинлек бирә торган иде. Шуның өчен менә бездә мин дә шундый бер шигырь язып, Резида Ахиярова белән җыр булдырмабызмы дигән уйда йөрдем һәм менә шушы белем маршын язып та куйдык без. Һәр җырның тарихта калган рухи кыйммәтләре бар. Безнең киләчәк бүген мәктәптә укучы малай кызлар кулында. Патриотик җырлар, тантаналы мәктәп линиялары, класс сәгатьләре бүген аеруча мөһим. Югыйсә, һәркем күңеленә ватан, ил, мәктәп темалары бик якын һәм кадерле. Ул үткән заманнарда, социализм заманаларында балаларны тәрбияләү, кешене музыка аша тәрбияләү, рәсем сәнгате аша тәрбияләү көчле булган. Бүгенге көндә дә менә бу хасиятны җәмгыятебезнең бу эшен көчәйтергә кирәктер дип уйлыйм. Белем маршымы ул, башка төрле шушындый патриотик җырлармы мәктәпләрдә булырга тиеш.
Балалар, әйдәгез қалған куплетларны композитор Резида Ахьярованың үзе белән өйрәник. Сезнең исегездәдер инде бу сүзләр. Мин сезнең исегезгә тагын кабат төшерәм. Шатланып ачып керәмен мәктәп ишеген. Бар көчемне биреп уку минем төп эшем. Яңгырак көмеш кыңгырау безне каршыла. Кушыл әйдә һәм куәт бир белем маршына. Балаларга музыка күмәк җырлар аша бирелә. Бу җыр балаларны берләштерүче, алга өндәүче, алдагы тормышына яраклаштыра. Бу җырны Ринат абый миңа тәкъдим итте язарга. Чөнки аңа кемдер мөрәҗәгать иткән, балалар өчен менә мәктәптә җырлый торган җырлар бик аз дип. Бу җыр язылды, әлбәттә, башлангыч класс укучыларына. Алар ничектер менә күтәренке күңел белән 1 сентябрьдә килеп, шундый марш тибында җыр бу. Аларның менә ниндидер матур бәйрәмгә килгән кебек шулай хис итеп яздым мин. Уже шундый ниндидер менә ритм бар. Ул Азат хатын журналында басылып чыкты, һәм балалар журналы бар иде, Ялкын дигән. Шул журналда да басылып чыккан иде ул. Күргәч, кешеләр шатланып башкара да башладылар, балалар да һәм укытучылар да балаларның репертуарында мәктәптә өйрәтә башладылар. Менә мин үзем музыка язганда гел мөрәҗәгать итәм һәм игътибар итәм текстка. Минем өчен һәр сүз үзенең нотасын, үзенең әһәңен ничектер менә минем күңелдә яңгырый башлый. Шатланып ачып керәм мин мәктәп ишеген, ишетәмен ватанымның йөрәк тибешен. Яңгыра көмеш кыңгырау безне каршыла. Кушыл әйдә һәм куәт бир белем маршына. Әйдәгез җырлыйбыз. Балалар, сезгә бу җыр ошадымы соң? Нәрсәсе белән ошады ул сезгә? Миңа бу җыр ошый, чөнки ул күтәренке кәефтә һәм яңа белемнәр алырга өнди. Миңа бу җыр ошады, чөнки ул бик дәртле. Бу җыр безне үз артыннан белем иленә чакыра. Кыңгыраулы мәктәп еллары кеше күңеленә мәңгелеккә уелып кала. Мәктәп җырлары безне балачакка алып кайта, иң кадерле истәлекләрне бүләк итә.
Нинди матур җыр өйрәндек без бүгенге дәрестә. Ышанам, балаларга кушылып, сез дә рәхәтләнеп җырлагансыздыр. Гәрчә мин үзем шулай эшләдем. Без тапшыруыбызны алга таба дәвам итәбез һәм әдәбият, шигърият дөньясына күчик. Тагын килде язлар. Нәкъ менә шундый исемдә Татарстанның халык шагыйре, әдәбият һәм җәмәгать эшлеклесе Рауил Фәйзуллинның 80 яшьлек юбилее уңаеннан кичә узды. Тамашаны хәбәрчебез Фәннур Хәсәнов та күреп кайтты. Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясе концерт залында татар җәмәгатьчелеге халык шагыйре Рауил Фәйзуллинны 80 яшьлек юбилее белән котлады. Мәдәният министры Ирада Аюпова Татарстанның беренче президенты Минтимер Шәймиевның тәбрикләү хатын җиткерде. Татарстанның мәгариф һәм фән министрлыгының милли мәгариф идарәсе җитәкчесе Илгиз Халиков кичә хуҗасын министр Илсур Хәдиуллин исеменнән тәбрикләде һәм министрлыкның мактаулы Остаз күкрәк билгесен тапшырды. Безне бер буын кешеләре әдәбиятка, шигъриятка бергә килделәр инде. Ләкин менә Рауил Фәйзуллин шушы хәрәкәтнең, шушы буынның башында торды дип әйтәсе килә, һич артырсыз. Чөнки бөтен дөньяга, бер вакытта инде әлбәттә үзебезнең илдә, Татарстан илендә, Мәскәүдә, Россия буенча һәм шуның аша тәрҗемәләр аша бөтен дөньяга иң әүвәл Рауил Фәйзуллин әйдә булды. Күренде, шок катырды. Һәм аннан инде милләтнең асыл бер кешесенә, иҗат кешесенә әверелде. Рауил Фәйзуллин үзенең инде юбилеена ул зур уңышлар белән килә. Бу аныклык гына түгел, бу безнең әдәбиятыбызның, шигъриятыбызның үсешен күрсәтә. Шагыйрь Рауил Габдрахман улы Фәйзуллин Татарстанның Балык Бистәсе районы Балташ Юлсубина авылында туа. Казан дәүләт университетының тарих филология факультетын тәмамлый. Төрле газета, журналларда эшли. Рауил Фәйзуллинның беренче шигырьләре урта мәктәптә укыган чагында ук языла һәм бүген дә иҗат юлын дәвам итә. Беренче мәртәбә мин аны авызына кайда тыңлап, менә без дә үсеп җиттегән идегән шигырен тыңладым мен һәм Кырчакалар кызлар. Менә шунда мин шок каттым. Шигырьнең мондый да була икән дип теге. Үлчәм икенче бөтенләй. Без бит көйле шигырьгә күнеккән идек мәктәптә. Теге классик шигырьләргә. Әманам бит алай түгел. Ул вакытта әле. Менә шуннан соң мин яза башладым, мине котырып. Ачылып китте минем өчен дөнья. Рауил абый инде ул безне әдәбиятка алып кергән кеше, шәхес, улы шагыйрь. Аның менә төркемдәшләре Рөстәм Мингалиев, Радиф Гатташ, Ринат Харис, Гәрәй Рәхим, алар белән тагын чырдашлар, аның чырдашлары безне үзләренең беренче шигырьләреннән әсир иттеләр, беренче әсәрләреннән һәм әдәбиятка без алар мәктәбен узып килдек дип әйтергә була. Ул 50-дән артык китап авторы. Татарстан Республикасының Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты. Татарстан Республикасының халык шагыйре дигән мактаулы исем йөртә. Мин шундый шанам, шундый бер буыннарның буыннан буынга менә шундый бәйләнеш бар. Үзебезнең туган телебезгә, мәдәнияткә, шигърияткә шундый бер тирән хисләр алар сакланыр дип уйлыйм. Бу кичә әдәбият, сәнгать, музыка бәйрәме булырга тиеш. Нигездә бу үземнең дусларым өчен, мин аңлаган кешеләр өчен, үземнең поэзия сөючеләр өчен, сәнгать яратучылар өчен, татар милләтенә бирелгән зиялылар өчен Кичәдә танылган шәхесләр Татарстан Республикасы фольклор музыкасы дәүләт ансамбле, Мирас инструменталь ансамбле һәм артистлар катнашты. Фәннур Хәсәнов, Александр Решоткин, Татарстан яңалыклары. Яз кояшы күңелләрегезне җылытсын, барлык эшләрегез хәерле булсын дигән теләктә сезнең белән иртәгегә кадәр саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз.